4-нче бүлек. Туктамыш ханның Субранны тулгатып, Идегәйне сынаганы. Ринат Сәфәров укый. Сыпра сынлы субжырау алып бер җитеп килгәчтен, инкәеп өйгә кергәчтен, Туктамыштай олы хан ике утырды бер торды, эчке баштан юл бирде, анда өлкән туй ясап, күк түбәдәй түбәгә ак чатырлар кырдырып, түрә картын җыйдырып, хан хәзрәт ала күзен як-ягына каратты. Ирдән ирен җыйдырды, бидән биен җыйдырды, кыбыгылны сыныйым дип, дәрәҗәгә чигием дип, анда хәбәр кылдырды. Шапшагы белән Сарыбал аны да кулдан күтәртеп, ак утауга китертеп, Идегәйне аякчыга куйдырды. Сарыбаллар салдырып, Субрадайын җырауга эч тустаган бал бирде. Балны җитеп алгачтын, алып бер аны салгачтын, шала бурлы булгачтын, Субра җырау анда итте. Тим-тим шуар, шабылган аттан тир чыгар, ак мамыктан бүз чыгар, акыллы ирдән сүз чыгар, 195 яшәгән, җаны сөяге какшаган, азауларын тездереп ак ефәккә бәйләгән бер алҗыган картыңмын. Миндәй ирдән ни чыгар, ай ни чыгар. Әйтер идем телем килмәс, әйтмәс идем күңел тынмас, кыры үләндә дым булмас, кыры сөяктә май булмас. Акыл кайткан картларда хан тыңлардай сүз булмас, хан тотса да халык тотмас, халык тотса да хан тотмас. Халык белән хан бозылышса, арадан үтәр юл булмас. Янәдән әйтеп ни әйтим? Ни бер җайман авыз карт икән дирләр әй, ни белсә шуны әйтә икән дирләр әй. Тәстә бал бирше, сирпелдерми алып килше. Бал бирәккә төшкәндә, бал белән бирәк пешкәндә, күңрәнә биреп әйтием, минмәгә бирсәң җәбә бир, тибенгедән тир чыкмас, шимәгә бирсәң каршыга бир, канҗагаңны буш итмәс, кимәгә бирсәң кара бир, эше тузмый тышы уңмас, сөймәгә бирсәң сылу бир, ак сарайга сөйкәнеп, елый калса кем алмас, җикмәгә бирсәң атан бир, арышы сынмый мыгаймас, саумага бирсәң кысрак бир, кукрайга тигән суыкка тими су алмас. Җырау балны эчкәндә, бал бирәккә төшкәндә, Туктамышка янә әйтте. Иделдә булды 50 хан, җаекта булды ялгыз хан, ире ханның уагы, уак ханның иресе, карт бабаң да хан иде, алымы синнән аз иде, биреме синнән күп иде. Тулга да тулга дисез, җырла да җырла дисез, ни җырлайык сезләргә, ни бирерсез безләргә? Туктамыш хан анда әйтте. Ал кара кеш тун бирим мин сиңа, сайлап алып кияр булсаң җыраучым. Кыңгыраулы күк каршыга бирим, күл кыдырып шияр булсаң җыраучым. Алпан да тилпән йөгертеп, адымын җиргә куыртып, аргымак ат бирим, камчы тартмый менәр булсаң җыраучым. Ханәкәдән артык ару бар, кенәкәдән артык сылу бар, аны да алып бирим. Уң җиреңә утыртып, аркасыннан сөяр булсаң җыраучым. Аякчым булып утырган, анауда торган кыбыгыл, аның да нинди ир икәнен әйтеп тә бирер булсаң җыраучым. Азамат ир Туктамыш Субрадайын җырауның иңсәсенә кара самур тун бирде. Үз кулыннан бер сараяк бал бирде. Сыпра сынлы субжырау сараякны алгачтын, аны авызына алмастан Идегәй белән Җанбайны кашына ымлап алдырып, киң Җанбайның йөзенә сорау биреп аны әйтте. Бездән борын заманда Тунику атлы хан үтте. Яу булганга яу булды, ил булганга ил булды. Олы ханның уагы, уак ханның ылысы Туникуга баш иде. Тунику күктән ашканда, Кытай йортын басканда, аның ылы вәзире Таттырны Кылатай далада табып бер бала Тарун булып үстерде. Югалчы бала ир булды, озак үтмей яу булды. Таттырын кузгатып Туникуны каулады. Туникуның тәхтенә Кылатайны хан итте. Хан булган соң Кылатай югалчы үскән баланың кырсак башын чаптырып Туникуны кайтарды. Сорау бирәм, ылы би, кайсы дөрес эшләде? Камалның улы Киң Җанбай җавап биреп аны әйтте. Ак калада уйга бай йорт агасы Субратай, 195 яшәдең, күпне күреп байкадың, күпне белеп сөйләдең, синнән кала мин байгыш әйтеп ни әйтим? Азамат ир Кылатай яман юлга басмады. Хан булган соң сарайда югалчыны үтереп Туникуданын саклады. Сыпра сынлы Субра Идегәйгә карап анда әйтте. Як түбәгә баш егет, яшең 30-га җитмәен, 9 йортка дан булдың, Азамат ир кыбыгыл, төпчек атаң белмимен, эш Азамат әңгәмәсен байкап күрсәң ни булгай? Анда әйтте Идегәй.
Ак калада уйга бай, йорт агасы Субратай 195 яшәдең, азау тешең ашадың, күпне күреп байкадың, югалчы үскән батырның аты иде Тимертау, аның атын әйтмәдең, йорттан аны яшердең, убалын кая куярсың? Энәндә булды 8 хан, Олы ханның уагы, Уак ханның олысы, Туникуга баш иде, Тунику күккә ашкансың, Кытай йортын баскансың, үзен күккә ашырган йортына кыңгыр карады. Йорты фәрван булмады. Кечлесе кыл биләде, кечсезе зар иңрәде, күккә ашкан Тунику йортына күзен салмады. Югалчы үскән Тимертау йортның зарын аңлады. Юл тапмайын адашкан шалпы йортка юл булды. Шалпы йортны кузгатып Туникуны каулады. Йортка күзен салмаган Туникуны каулаучы Тимертау дөрес эшләде. Йортның уен байкамый, Тимертау сүзен тыңламый, сын битләгән сырандай, мылжырап йөргән кылатай Тимертау башын чаптырып, убал ялгыш эшләде. Минем белгәнем шул диде. Җавап сүзен алгаштын, сынап бер карап торгаштын, өлкән җырау Субра идегәйне җипләп анда әйтте. Яшь җилектә май була, акылы уйга бай була, җилегеңә май тулган, акылың уйга бай булган. Аны әйтеп Субра сары балны күтәреп идегәй белән Җанбайга тулгай биреп ян әйтте. Эй сары балны кем эшәр? Икең бергә килгәндә, кайсыгыз батыр ир булса, алып та алып шул эшәр. Субра алай дигәндә, Җанбай уйга килгәндә, идегәй алып аны эчте. Субра җырау анда әйтте. Афарин батыр икәнсең, ханга дуслык иткәндә, дуслыгың ничек итәрсең? Ханга хаслык иткәндә, хаслыгың ничек итәрсең? Идегәй торып анда әйтте. Ханга дуслык иткәндә чыгып кала бозармын, казнадан казна китереп ханның күңелен табармын, ханга хаслык иткәндә арсайып атка менәрмен, каршыга булып очармын, ханны куып басармын, башын канҗагама асармын, бүленгән куйдай итәрмен, бүректәй киеп китәрмен, казнасын алып илгә, ханлыкны лаек бигә бирермен. Мин дигәнне кылырмын, дигәнемне кылмасам, атамның харам улы булыйм. Сыпрасынлы суп җырау идегәй белән Җанбайны икесен бер сынап күргәчтен, Туктамыш ханга аны әйтте. Эй ханиям, әйт дисең дә куймыйсың, әйтмәгә авызым бармыйдыр, бармаса да әйтием, кара лашын бүз тыйгын, икесе ике ояның кышы икән. Остазларыңа тоттырып, икәүне бер тургачка кундырдың. Кашыңда торган ике ир, берәүе аның улы угыл, маңлайы чыкык гүзәл булыр, батыр булыр шул угыл. Янтая биреп утырган Җанбай аты аталган ирне салкык күрене Җанбаз булыр шул угыл. Камалның улы Киң Җанбай, сүзгә шишән ир Җанбай киңәш бирер картларга, яуга чыгар атларга, бездән дәуран үткәндә, сезгә дәуран җиткәндә, та кем калды ханнарга? Аргы угылда бирге угыл, шул читтәге шул угыл, кыш борынлы кыбыгыл, бүре пышым шул угыл, балтыры юан кулы үнән, җай татарга акшы шул угыл. Ирене юка күренә, шишән икән кыбыгыл, яурыны яссы муены ызын, җәя тартмага кулы ызын, мәргән икән кыбыгыл. Бармагы җиздәй майышкан, шибәр икән кыбыгыл, шәше айдай балкыган, асыл икән кыбыгыл, бите нурдай түгелгән, түрә булыр кыбыгыл. Сыпрасынлы суп җырау тыра биреп тулгайдыр, тулгай биреп сарныйдыр, сарныйдыр да җырлыйдыр, бал бирәккә төшкәндә, бал белән бирәк пешкәндә, Субра аны җырлыйдыр. Мин картыңмын, күпне күргән картыңмын, ни күрмәгән картыңмын, башлык та башлык хан аны күргән картыңмын, аннан соңгы Абыл хан аны күргән картыңмын, аннан соңгы Кара хан аны күргән картыңмын, Олы бабаң Тымавыл аны да күргән картыңмын, 12 тотам ук тарткан, тартканында эзе аткан, аннары соңгы ир Шыңгыз, мин аны күргән картыңмын, юклаусыз үткән яучы хан аны күргән картыңмын, Бәянду хан, Сайын хан аны күргән картыңмын, Сайын ханнар киткәндә аннан калган картыңмын, тартып булат бәйләгән Бура Султан Бәрки хан аннан калган картыңмын, Эзәңгесе Измә алтын, бер эзмәсе 1000 алтын Үзбәк дигән хан үткән, аны күргән картыңмын, Тимингесе Тизмә алтын, Тыныбәк дигән хан үткән, аны да күргән картыңмын, Аргымак бавы сум алтын, Асылбәк дигән хан үткән, аны мин күргән картыңмын, Ябынчасы Җәймә алтын, баш шайманы Чын алтын, Манарасы 40 кылач Җанбәк дигән хан үткән, аны мин күргән картыңмын, Бирдебәк тә хан булган,
биреме синнән күп булган, аны күргән картыңмын. Олы ханнан 9 хан, кече ханнан 30 хан, ыгына кергән картыңмын. Карт бабагыз Туктага, аның оглы Туйгужа, аны күргән картыңмын. Эй Туктамыш, Туктамыш, тик тенәкен син үзең ялан аяк, ялан баш йөреп торган бала идең, бүген син дә хан булдың, сине дә күрә торамын. Үтерә икәнен беләмен, үтерсәң җуяр неем бар? Ахирет игә барырмын, яна игә керермен, әҗәл туры килмәсә, Азраил кырык салмаса, әле дә булса Туктамыш синнән калыр картыңмын. Яна торып яна әйтсәм, инәндә үтте 10 батыр, 10 батырдан иң батыр, санайы күк сыландай, тартып атса санайын күктә йылдыз югалткан, күк батыр дип аталган, аны күргән картыңмын. Энҗү белән Бәнҗүдә борын үтте 5 батыр, 5 батырдан иң батыр, герзисе иде 5 батман, кылычы иде 100 тотам, сукса тауны җимерде, чапса яуны юк итте, тау батыр дип дан алды, аны күргән картыңмын. Җаек белән Иделдә борын үтте 4 батыр, 4 батырдан иң батыр, кулындагы калканы аның иде 3 батман, иңендәге тимер кебе аның иде 4 батман, Гавыр аткан утчагыр, күкрәгенә батмаган утчагыр атмас батыр дип даны йортка таралган, аны күргән картыңмын. Күп батырны мин күрдем, күп батырны мин белдем, яшем 190-га килгәндә, чыкмаган җан йөргәндә, миннән дәвран үткәндә, сезгә дәвран җиткәндә, 30 тишем биткәндә, шунча ирләр күргәндә, 30 ханның гомерен үткәндә, кыбыгылдай ирне мин бер күрмәгән картыңмын. Кашларына карасам, каләмнән пәйда булгандай, күзләренә карасам, күгеннән пәйда булгандай, каршыннан торып карасам, каһәрдән пәйда булгандай, буйларына карасам, нурдан пәйда булгандай. Шул читтәге шул угыл, ары угылдан бирге угыл, уртадагы озын буйлы ат җилкәле кыбыгыл, кымга биткән кыбатал 40 сайлар кыбыгыл, кыла алалы күп йылкыңны куып әйдәр кыбыгыл, әйләнмәгән күп йортка билге текәр кыбыгыл, быты савырлы керән ат, бытка тартып менәр ат, 2 саклык турыны олауга җайдак алыр ул, Нугайлының агыр йорт, җәяү яткан хайран йорт, аш кизәндәй бигелеп, аш бүредәй шыелдап, аш арысландай үкереп, илеңә тавыш салыр ул, 40 көнлек шүленә айдынлы булак салыр ул, Иделнең 2 ягы кызыл яр, ысбадан савыт салыр ул, иртеш башы каратун 2 арасын куар ул, шиксез кузы сансыз куй, күп гаскәре туйсын дип суеп казан асар ул, батман-батман балыңны тартып алып эшәр ул, алтыннан суккан ак урдаң, көмештән суккан ак ишек, төшсә тимер чукмары ишегеңне ачар ул, кирәгеңне киртәр ул, киртеп утын итәр ул, кисмә-кисмә сары алтын кисеп улҗа итәр ул, кашыклап җыйган малыңны чүмешләп чәчеп бетәр ул, бар урдаңны алыр ул, тәхтеңә бау салыр ул, кыла чәчең агартып, 2 күзең кызартып, картайганда илеңнән сөрән салып куар ул, табаныңны теләр ул, телеп кылын салыр ул, хур кызыдай күрекле, сандугачтай ирекле, ханәкәдәй аруны, көнәкәдәй сылуны, яникәдәй бикәшне ат өстенә мендереп, алсу йөзен сулдырып, тиген улҗа кылыр ул. Камчы тияр муйныңа, кан сыргылыр куйныңа, такыя ылы башыңны кисәр булгай шул угыл. Инде мин кеше танымам, әгәр кеше танысам, Котлыкыя би улы Идегә юл кыбыгыл. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.